Чувашстанның Урмай авылы республикада гына түгел, Россиядәге иң зур татар авылларының берсе. Бүген монда 3000-нән артык кеше яши. Урамнарның чисталыгыннан, йортларның төзеклегеннән күренеп тора. Монда тырыш һәм уңган кешеләр яши. Авыл мәктәбендә 400-гә якын малай һәм кыз белем ала. Урмайда берсеннән-берсе яңа салынган мәхәббәт 3 мәчетнең эшләп торуы исә биредә яшәүчеләрнең дindарлыгы хакында сөйли. Ифтар да биредә ел сайын узып тора. Үткән елны үткәргән идек шунда, уже где-то 400 артык кеше иде, 480 кеше санадылармы? Быелга Быел 600-дан артык 700 кешегә хәзерләйбез, 600-дан артык халык кешеләр килер дип өметләнеп торабыз инде. Быел инде уйлаштырдык, тагын яшьләребез белән күп безнең яшьләребез хәзер әкрен-әкрен дингә тартылып килә, әлхәмдүлилләһ шөкер. Яшьләр белән бергә булганда эшләгәндә кызык. Яшерин батырын түгел, урамда зур мәйданчыклар, ашау урыннары ясап, кунак өстәле әзерләү зур тырышлык һәм тәвәккәллек кенә түгел, шактый гына чыгымнар да сорый торган нәрсә. Егетләребез бик каты батыр егетләр, алар моны күп марча зыйдылар. Мәчеттә җыелды, яннан соң Мәскәүдән булыштылар. Бу моны Рамазан Кәрим дигән нигә безгә акча күчерделәр. Моны шушында безнең хатын-кызларның өчен, хатын-кызлар да безнең монда бер 100 кеше артык нитәбез уйлыйбыз, артыграк та булыр дибез. Моны намаз укырга аларга урын хәзерләнгән. Узган елгыдан аермалы буларак быел ифтар узасы стадион янәшәсендә генә балалар өчен спорт һәм уен мәйданчыклары эшләп тора. Мондый күршелекнең үз төре бар икән. Батутлар, төрле уеннар китерү, балаларның киңелләрен ачу, балаларны шунда дингә, Аллаһ Тәала юлына кирип китүенә бер сәбәп булсын дип безнең теләкләребез дә шул иде инде. Дөресен әйткәндә дә шулай. Уебызда да, фикеребездә дә, чтобы балалар күрсеннәр алар. Сабан туе белән яңа ел гына бәйрәм түгел, ул мөселманның бәйрәме, безнең моны ифтар Кырбан мәҗлесләр, моны ул балалар шуларны ел сайын каршы алсалар, кетсеннәр иде. Ох, безнең бәйрәмебез килә бит дип. Батутлар куелган уен мәйданчыгы кырмыска аясы кебек кайнап тора. Кемдер батутта сикерә, кемдер туңдырма, попкорнга чираттыра, кем әйтмешли коммунизм, бар да түләүсез. Урмайда Рамазанның һәм Уразанның тәртибен, аның мәгънәсен сабыйчактан ук белеп өйрәнеп үсәләр. Ураза ул ашамица торырга. Тагын нишләр уразада? Ярамый начар сүзләр сөйләргә. Яхшы гына эшләргә. Фитр садака бирергә. Мәктәптә укучы өлкәнрәк малайларның байтагы уразада. Авыр мыттарга уразада. Яхшы нормально. Беренче көннәрдә авыр. Аннан күнәсен. Соңгы минутларында гына берсәк авыррак, булай авыр түгел. Нәрсә авыран менә соңгы минутлары? Вакыт узмый. Иртә белән авыр торуы. Йокыдан. Да. Кичкырын ничек була? Су içkin кели, җаның күе, ашак кели. Сүздә юк. Бүген дини йолаларыбызны сакларга, гореф-гадәтләребезне, фарыз гамәлләрне үтәргә шикләүләр юк. Совет хакимияте елларындагы тыюларны, һәр төрле эзәрлекләүләрне, качапса сәхәр ашауларны әле өлкән бүген дә хәтерли. Мәктәптә безнең шундый укытучылар бар иде, кайсы берсе барда түгел. Укытучыларны авыз ачтыручы. Авызына су каптырулар бар иде. Мәҗбүри. Да, мәҗбүри. Алар бер кечкенә булган мәктәптә. Алар түгел иде. Түгел. Ничек әйтергә? Шулай ткан иде ул вакыттан. Безгә аның авырлыгы эләкмәде, авырлыгы эләккән аның әтигәниләргә. Сәхәргә тормыйса калмыйк дип җыкламыйса да яткан тәннәр була иде. Тәмле ашарга ди. Талкан диләр, талкан тиги. Будай ярмасы. Талкан диләр бездә. Шул талканны ашарга тора идек. Аннар җыклыйсыз. Аннар җыклыйсыз. Уртага май салалар иде. Күз дейрендә. Да. Соңгы елларда дин кардәшләребез яши торган бик күп төбәкләрдә менә шулай күмәкләшеп ифтар мәҗлесләре уздыру матур бер гадәткә кирип бара. Мөмкинлеге булганнар хәзер аны зур кафе, рестораннарда да үткәрәләр. Мәскәү кунагы, Россия мөселманнары диния нәзарәтенең төбәкләр белән эшләү бүлеге хезмәткәре Ринат Гыйлманов белдергәнчә, өйдә уздыруга караганда мондый формат күпкә отышлырак икән. Өйдә генә уздыру булса, анда бит инде җыела гаилә, туганнар, якыннарын гына, балалар әз була. Менә шулай күп зурлап уздырганда инде кунаклар күбрәк, тагы бер кат кабатлыйм, чөнки балалар күбрәк. Мондый күмәк ифтарларны уздырганда татарлар гына түгел, ислам динен тотучы башка милләт вәкилләре дә бергә җыела, аш-суын да бергәләп әзерлиләр. Урмайдагы ифтарга да районда эшләүче үзбәк, таҗик, Дагыстан егетләре килгән. 20 елдан артык Чувашстанда яшәүче таҗик егете, 5 бала атасы Зөфәр плов пешерүне ел сайын үз өстенә ала. Ярдәмчеләрен дә үзе белән алып килгән.
Изге бәйрәмдә уразы тотучыларга табын ачып, ризык әзерләү бик саваплы гамәлләрнең берсе ди таҗик егете. Сүз дә юк, хак сүзләр. Изгелекләр эшләргә бер кайчан да соң түгел. Өлгерик. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.